Тагын бер кат хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Сез дә, мин дә бу көнне көтеп алабыз. Ул дүшәмбе киче, дүшәмбе кичендә Болгар радиосында сәхнәдәш тапшыруы. Бүген студиябызның кунагы мөхтәрәм шәхсебез. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, педагог, режиссер, Камал театры артисты Илдар Хәйруллин. Илдар абый, исәнмесез? Хәерле кич. Исән Майгыл. Исәнмез, кадерле дуслар. Хәерле кич. Мин сезне студиябызда күрергә чиксез шатмын. Мин генә түгел, безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз да безне онлайн карыйлар әлеге минутларда. Һәм шулай инде безне тыңларга да мөмкин Болгар радиосы киңлекләрендә. Дуслар, рәхим итегез, тапшыруыбыз башланды. Сорауларыгыз, фикерләрегез булса, сез безгә яза аласыз. Макс мессенджерына һәм шулай инде ВКонтактеда. Илдар Зинурович дип, сез 96 елда театраль факультетка ничә абитуриент арасыннан сайлап алган студент буларак эндәшсәм, Илдар абый, күпләрнең яраткан артистына эндәшкән кебек бүген вакыт-вакыт Илдар абый дип эндәшермен. Сезгә ничек уңайлы? Илдар абый дигез. Илдар абый дисәк уңайлырак булыр, әйме? Әйе, үзебезчә. Үзебезчә, яхшы. Студиябызда менә шундый җылы атмосфера, дуслар. Сез дә безгә кушылыгыз. Кич утырабыз без бүген. Рәхәт кенә итеп, Илдар абый, ярыймы? Бернинди киеренкелексез, рәхәт кенә итеп, иҗат турында сөйләшик әле. Күп тапкырлар менә шуңа игътибар итәм мин. Урта буын, өлкән буын кешеләр шул кадәр пунктуаль, әйме, һәм яшьләрдә менә бу сыйфат бик сирәк дип әйтер идем мин. Билгеле, моны төрлечә аңлатырга була. Мәсәлән, кешенең холкы белән, яисә замананың тизлеге белән дә аңлатырга була. Әмма менә үзегез пунктуаль кеше буларак әйтегез әле менә соңга калу күренешенә. Нинди бәя бирәсез һәм гомумән ничек сезгә менә шундый кешеләр? Пунктуаль кешеләр белән билгеле җиңелрәк, ә менә соңга калганнар белән бу проблеманы хәл итеп буламы, Илдар абый? Ничек тә булса әйтегез әле. Мин карт кеше, өлкән кеше буларак яшьләрен сөгә башлыйм инде мондый вакытта. Әйдәгез бергәләп. Яшьләр була пунктуальсызлыкка. Чөнки безне ничектер өйрәткәннәр. Biz punktual, biz соңга кала алмыйбыз. Biz 1 сәгать алдан киләбез, ярты сәгать алдан киләбез, әзерләнеп, шул атмосферага кереп, булачак эшнең атмосферасына кереп, әзерләнеп киләбез. Хәзерге яшьләр бераз сиздерәләр пунктуальсызлыкны. Чөнки каян беләм, белеп әйтәм, чөнки 52нче ел мин Казан театр училищесында укытам, студентлар белән, яшьләр белән эш йөртәм. Барсы да моның тора тәрбиядән. Әти, яни өйрәтмәгән икән, өйдә өйрәтмәгәннәр икән, менә ул исәннәшә дә белмиләр, кайбер яшьләр. Пунктуальлык турында сүз дә юк инде. Соңга калып киләләр, 1 сәгатькә дә соңга калып килергә мөмкин. Ләкин мин шуны исәптә тотып, инде тәҗрибәм буларак бер генә бер дәрес минем башлана, мин ишекне биклим, соңга калган кеше кирми ул көнне дәрескә, бөтенесе алга китәләр. Менә шул акыртын гына өйрәтәсең, тәртипкә өйрәтәсең, алдан килә башлыйлар, тәрбиядән килә. Әтияни тәрбиясеннән, укытучылар тәрбиясеннән килә. Беразны шелтәләп таласың, кемнедер мактап таласың, менә нигездә тәрбияләү. Соңга кала икән, исәнләшми икән, димәк ул тәрбия күрмәгән бала. Шулай бу кешенең җинаксызлыгын да күрсәтә бит әле, әйме? Менә андыйлар артист була аламы? Күп инде алар, андыйлар да күп киләләр. Соңга безнең театрда риваят кебек бер әйбер бар. Марсел абый шулай сүгәдер, Сәлимҗанов Марсел абый. Кайбер артистлар соңга калып киләләр. Киләләр дә әле репетициягә кермиләр, театрда йөриләр, кайдыр туалетка баралар, буфетка кереп чыгалармы, шунда йөриләр, бер 10-15 минутка соңга калалар. Марсел абый, син кая йөрдең? Мин башланды бит инде, менә 15 минут алдан башланды репетиция. Мин монда идем театрда. Менә монда булырга кирәк дип, менә монда күрсәтәдер. Хәзер без инде аны шул берәр кеше соңга калса, бөтенебез бергәләп, менә монда булырга кирәк дип шая инде үзенә күрә бераз тәрбия үткәрәбез. Бик кызык әйберләр ул. Театрда әлбәттә була алмый андый, башта булгалый, аннан соң өлкәннәр әйтә, режиссерлар әйтә, эш безнең бит 7дә спектакль башлана, 11дә репетиция, сәхнәдә булырга тиеш. Анда сәхнәдә булыр өчен алдан килеп текстыңны карарга тиешсең, ки репетицияме спектакльгә киемеңне киергә тиешсең. Шуңа күрә анда инде син соңга кала алмыйсың. Бик тиз бетә андый гадәтләр.
соңа кала торган гадәтләр. Демәк, дәвалап буламы? Була. Менә режиссерлардан күп тапкырлар ишеткән бар, ул артист белән эшләүе уңайлы дип, әйме? Тыңлаучан булырга мөмкин, ул талантлы булырга мөмкин, гомумән башка сыйфатларда керергә мөмкин бит инде аңа. Һәм беренче чиратта әзерлекле һәм репетициягә вакытында яисә съемкага вакытында килүе дә мөһим бу кешенең. Һәм бу билгеле һәрбер кешегә дә кагыла бит инде. Бөтенсе дә артистның Артистка гына түгел. профессиональ әзерлеклеге. Чөнки менә ул съемкага, репетициягә киләсеңме, текстын карап килергә тиешсең. Ул беренче әйбер. Икенче әйбер, эшеңнән әзерләнеп килергә тиешсең. Сиңа режиссер әйтә ниндидер максатлар куя, менә шушы юнәлештә барырга кирәк дип, син шуны актер буларак үзеңнең индивидуальностьыңнан, үзеңчелегеңнән чыгып, әзерләнеп килергә тиешсең. Синең органик аша ничек, ниндидер кызык әйберләр уйлап табарга тиешсең. Репетицияга, съемкага син әзерләнеп киләсең. Режиссер шуны күрә дә, менә бу эшли торган, бу әзерләнеп килә торган, формадан килергә тиешсең бик. Аллага шөкер, хәзер бетте ул формасыз килү, эшкә килү вакытлары. Ләкин андый вакытларда бар. Андыйларны бик тиз эштән чыгаралар. Шуңа күрә формадан да килергә тиешсең, әзерләнеп. Текстың әзерләнеп килергә тиешсең. Һәм иң мөһиме, үзеңнең фантазияңны кушып, үзеңнең индивидуальлыгыңнан чыгып, органикага оештырып, шул әзерләнеп килергә тиешсең. Менә Шәүкәт абый иң зур мисал, менә Шәүкәт абый Биктимиров иде. Ул шул кадәр фантазияга бай иде. Без әле сәхнә репетиция башлана, без әле бер 3-4 көн генә әле текстны карыйбыз, текстны укыйбыз, рольдан, Шәүкәт абый инде сүзләрен белеп уйный башлыйдыр. Һәм үзе шулай уйный башлагач, ул безгә үрнәк күрсәтеп, үзе белән безне дә алып китәдер, шул стихияга, шул дөньяга алып кирип китәдер. Илдар абый, режиссерга артист белән эшләүе уңайлы дип әйттек, әйме? Мәсәлән, ул тәртипле булса, шулай ук инде ул үзен үзе җыйнак тотса, әйме? Менә артистка режиссер белән эшләү уңайлы яисә уңайсыз була аламы? Ул була. Бик еш була. Менә әйткәнемчә 52 ел укытам, 4 ел сайын бер курс чыгарам. Шул курсны чыгарганда мин аларга бер генә сүз әйтәм. Балалар, зур рольгә кызыкмагыз, хыялланмагыз, зур роль дип, максат дип куймагыз. Менә күп рольләр уйныйм дип максат куймагыз. Бер генә максат булырга тиеш. Үзеңнең режиссерыңны табарга тиешсең. Сиңа шул бик кирәк. Сине ярата торган, синдә актерлык сталыгын күргән режиссер, сиңа мөкиббән киткән режиссер кирәк. Һәм син дә аңа гашыйк булып, син аңа үзеңнең җаныңны, тәнеңне биреп, аны белән эшләргә әзер булып торырга тиешсең. Менә шул вакытта гына синең ролең дә булачак, уңышлар да булачак. Менә андый режиссер белән уңайлы була. Әгәр дә синең режиссер түгел, менә була шундай бер бик сәләтле син. Әллә нинди рольләр уйный аласың. Режиссер белән синең дөньяларың, химияң туры килә. Менә ул кабул итми ул сине кеше буларак. Анда инде эшләп булмый. Анда барыбер каршылыклар чыга. Тегеләй итеп карыйсың, булай итеп карыйсың. Каршылыклар чыга, бер-береңне аңламыйсың хәтта. Төрле телләрдә сөйләшәсең. Кайбер режиссер белән ул сөйли башлый гына, аның фикерен эләктерәсең, аның уйларын аңлый башлыйсың да, шундук уйнап бирәсең. Менә ул иң зур бәхетнең югары ноктасы инде. Илдар абый, артистның язмышы күп очракта режиссерга бәйле. Әлбәттә, һәм аның ролле булу-булмавы аңа бәйле. Билгеле, һәрбер артистка да роль биреп бетереп булмый. Һәрбер артистны да һәр спектакльдә уйнатып бетереп булмый. Һәм артистлар күп. Бүгенге көндә аеруча күп артистлар, яшь артистлар да күп. Аларның һәрберсенең дә төп рольне уйнасы килә. Аларның массовкада йөрүселәре килмәскә мөмкин, әйме? Күп очракта бит инде төп рольгә өметләнеп киләләр. Ләкин барысын да уйнатып бетереп булмый бит аларның. Менә бу очракта алтын урталыкны режиссер ничек таба икәнсең? Монда кешелеклелек сыйфатларын да югалтмаска кирәк. Тағы бір мәртәбә мин сезгә Марсель Хәкимов Сәлим Җавовны үрнәк итеп китерә алам. Без бик бер коллектив булып яшәк, ләкин барыбер коллективта була бит кемдер каршы сүз әйтергә ярата. Марсель абыйга каршы сүз әйтәдер. Марсель белән җыелышларда талаша торган кешеләр бар.
Her bir zaman qaraysan, mana shulay konflikt tuğa, Marcel abi bir necha kundan so'ng u kishiga rol berdi, zo'r rol berdi. Men o'zimning so'raganim bor. Marcel abi, o'zbek sizni sukkani nega unga rol berasiz? Mana ishlasin. Rol ishlasin, mening turumda ozroq o'ylar ishlasin roldan deb. Ay, mana ul aның үшін актерның профессиясы бойынша сен гіл әзір болырға тиіссің. Бұл әр уақыт сен роль ойнап тұрмайсың. Бір-екі үш роль болады, не дейді, пауза болады. Yok, сеңа тура келген роль болмай, сені көрген режиссер болмай, пауза бола. Аңа қарап сен бит тоқтарға тиіш түгелсің. Аңа қарап қана сен барыбір өзіңнің формада тұтарға тиішсің. Міне менің де шондай паузалар бола. Неге мен міне училищеға ябышып ятам, яшьләрне оқытам, өзім шайында оқытам. Мен анда гіл формада, күн сайын анда ішке барғаш, репетиция өткергеш, мен өзімнің формада тұям, түрлі формада, түрлі яңалықлар, нендір яңа алымнар, новый выразительный средства, олар көрем, табам өзіме, мен әр вақыт формада тұрам. Міне ол актерның профессионал жауаплылығынан тұра, ол әр вақыт формада болырға тиіш. Міне әйтек, Голливудта Сталлоне бір заман көріне башлайды, түше башлайды, аннан соң пауза бола, шақырмайлар мұны бір қойда. Ол не ішлей? Ресторанда официант болып ішлей. Ләкин күн сайын неге студияға барып, актерлық ұсталығы бойынша орнын нелері дәріслер ала, өзінің формада тұта, зор пауза бола, шонынан соң типаж боларақ көріп алалар, айдары ойнап берелі, әуіл формада, ол ескетмелі, шондық ойнап береді, мен айталар, ой, міне бұл, ләкті, міне шонан кейті. Her bir aktörda mı deyten nefsler bulay mı? Talep bütün artistlarga bulurga tiyиш. Бар қай бір ялқаулар, бар. Мәнсіз дегер едім, есі кетме. Yok, rol yok, yanar, кетме екен. Зарплата келе бет, ері шында сүтірәліп. Нашол ғамар бойы жол. Екі сөзлік рол, бір мәртебе сахнаға күре тұрған роллар бола. Аннан соң юғала да театрдан өзі кейті. Ол hatta ortak ol artista bulmay. Yok, o ortaq қолды артиста бола алмай, чөнки айтам бит, біздің профессия сәләткә қарағанда хезмәт таләп итә, гел хезмәтте таләп итә. Не дигәне булсын, киноға барасыңмы, телевидениега барасыңмы, спектакль уйнайсыңмы, гел хәрәкәттә булырга. Әйдәгез бер компромисс сорау. Сәләтле ди студент әйме, студентлар турында сөйләшәгәле. Сәләтле ди студент, әмма ялкау. Бер нәрсәсе дә юк кебек икенчесенең әйме, әмма артист булам дип тырыша һәм күзләре яна аның. Кайсын аласыз группага? Иксендә. Иксендә. Тегесенең сәләте күп, эшләгәннең нәтиҗәсе дә була. Сәләте азрак булса да эшли торган минем эш дәврендә булганы бар. Менә хәзер Нур театрында Мәхмүд фамилиясын Мәхмүд Нур театрында бик танылган артист. Ул кичектән буйлы шундый тыйнак кына малай иде. Килде, әлләни зур сәләт белән күренмәде. Булай теге йөринде бик бер заман Минем бик шәп кенә бер сәләтле артист студентым китте дә училищены ташлап китте. Минем дипломный спектакльдә главный рольне уйный, главный рольдә кешем юк. Бу егет килде дә Мәхмүд. Мин менә әзерләп карыйм әле. Әзерләп килә бу 3 көн. Мин тегендә училищеның кешеләреннән сорыйм, охранниклардан әйтәм, кайчан эшләде? Төннәр буе эшләде ди, төннә белән калып эшләде ди. 3-4 көндә шәп иттереп эшләде, бирелеп эшләде, шәп иттереп күренде дипломный спектакльдә, һәм шуннан соң театрга килеп, Нур театрында гөрләтеп, хәзер зур урын ала, әнәниләрне уйный, Галиябануның әтиләрен уйный, бөтен комик рольләрне уйный, халыкның яраткан актеры, ул хезмәт итеп үзенең сәләтен үстерде, зурайтты, байытты, үзенә дә файда, театрга да файда, тамашачыга да файда. Күпме вакыттан билгеле була бу? Әйтеп булмый. Йыллар узарга мөмкин, Йыллар узгач та була. Менә бар шундый актер нәрсәдер күренмәде. Актер булай теге уртак колдан да түбәнрәк булды. Театрга килде, театрын ташламады. Битергәч театрга килде, театрда йөрде бер 10 еллап. Юк,
исемен айтып тормыйм инде. Шоннан, сол тәҗрибә күрәсе җыелган, вакыты җиткән, в нужном месте, в нужное время килеп чыкты бу спектакльдә. Бер спектакльдә яңгырады, икенче спектакльдә, өченче спектакльдә бөтен кешене хайран калдырып, мин үзем шаккатып карап нәтәм, бу ничек шулай шәп иттереп уйный башлаган икән дип. Менә андыйлар да була. Була икенче ягы училищега менә балаларды җыясың. Ай, шәп, кыяфәте бар, бөтен сәләте бар. Укый башлый, бер ярты елдан соң күренә, бер нәрсәсе дә юк. Ансы инде менә алар югала инде бөтенләй. Ялгышасың, ялгышу да була. Була да. Була, бик күп була, бик еш була, ялгышу була. Ләкин менә урта коллы, урта сәләтле берәр студент шулай үзесендә эшләп үсеп китсә, шуны күреп шатлануымны белмисез, аңлый алмыйсыз. Бик нык шатланам, бик нык горурланам шуның белән. Чынлап та бүгенге көндә сезнең укыткан укучыларыгыз арасында бик күп танылган шәхесләр, артистлар, театр артистлары, кино артистлары. Аларның хәзер һәрберсен аерым санап утырырга кирәк түгел, чөнки алар бик хисап. Әйе. Илдар абый, рәхмәт сезгә. Бу урында мин дә Айгөл Хәйруллин да шулай сезгә рәхмәт әйтәм. Чөнки кайчандыр мин 1996 елда, юк, мин 95 елда килдем күренергә. Бу инде институтка, әйе, театр факультетына. Аңарча әле безне килеп күренеп китәсең, карыйлар артистлар, барыбер үзара артистлар тирәсендә. Шул вакытта Марсель Хакимович әйтте: "Юк, батмый, буе да бәләкәй, йөзе дә кичкенә генә, батмый бу" диде. "Тик ни өчендер сез мине театраль факультетка алдыгыз. Мин әле дә сезгә рәхмәтле." Беләсез, ул вакытта мин әле дә хәтерлим, Чеховның мәсәлен, Юк, Абдулла Шамуковның мәсәлен сөйләгәндә, шунда сез рольләрне алыштырдыгыз. Мине бүре һәм бәрән мәсәлен укыганда, бәрәнне кыю, көчле итеп сөйләргә куштыгыз, бүрене мескен итеп сөйләргә куштыгыз. Менә шул вакытта сез миңа карадыгыз да, "Була синнән" дидегез. Мин әлдә хәтерлим ул сүзләрне. Субханалла, рәхмәт сезгә бик зур һәм чынлап та менә кулымны йөрәгемә куеп рәхмәт әйтәм бүгенге көндә. Ирешкән уңышлар һәм әлбәттә инде ул бер яктан зур тырышлык, сүздә юк, икенче яктан сиңа ышаныч булганда, син не имеешь права кешенең ышанычын, өметен акламаска. Менә шул әйбер бар. Беразна тәнәфес ясап алыйк, мөмкин булса, тамакны чылатып алыйк, музыкаль тәнәфес. Әлеге җырдан соң, әлеге җырны ишетүчеләр аңлап алырлар ни өчен әлеге җыр икәнлеген. Без тапшырыбызны дәвам итәрбез, без турыдан-туры эфирдә эшлибез. Күккә ярысы язгы тургай җырлый, әкрен генә йомшак назлы җил исә, мәхәббәтен кебек матур гүзәлләсин, сөенечем минем güzel әнисәм. Şəlin yaban, ifava qayınlar, güller şiңə salqın, salqın közə jitsə, salqın qışda dürlər, məxəbətim yana, sizəsinmə şunu əlisəm. Salqın qışda dürlər,
Eğer yazmış mina Yaşlığına kiri Yıgırıp kaytbise Karamış yılını birge Uzargağı birge Sayılar idem sine Sine elizem Karamış yılını birge Uzargağı birge Sayılar idem sine Sine elizem Sayılar idem sine Sine elizem Ашаймы bu жер sizge Eldar abi? Yok. Ник? Sizin yaratkan jırlarınız var mı? Бар. Neydi jırlar yaratıптыңыз? Мен Венера Ганеева жырлаған жырларны яратам. Ол искитмәлі профессионал вокалист. Шул ук вакытта классик башкару белән эстрадны берләштерә алды. Һәм аңа Ходай Тәгалә бик шәп зәвык биргән, бик югары зәвык биргән. Ул начар җырлар җырламый. Әгәр дә ул алып аны башкара икән, Венера Ганиеваның башкаруында җыр әлбәттә минем өчен иң шәп җыр булып күренә. Венера Хатовна безнең тапшыруларны ул тыңлый, Булгар радиосы белән гел бергә, Булгар радиосы концертларында бик еш чыгыш ясый. Һәм Венера Хатовна, мин сезне бик яратам. Сәлам сезгә. сез бик күп артистлар белән эшләгән шәхес һәм инде күп кенә концертлар оештырган, концертларның режиссеры булган. 12 ел татар Кешесез? җырын эшләдем мин. Гомумән, концерт режиссеры булу һәм театр режиссеры булу. Кайсысы җиңелрәк бирелә һәм кайсысында нечкәлекләре күбрәк? Алар икесе ике төрле әйбер, сүз дә юк. Икесе ике төрле, ул барыбер бер үк эш. Эзләнү. Искусство путь поиска. Творчество путь поиска, эзләнү. Тегеләй эшләп карыйсың, менә оптималь вариантны табасың, эзләргә тырышасың. Инде тегесе дә кызык, монсы да кызык. Эстрада белән эшләү кызык, яндагы шәхесләр белән, җырчылар белән, оештыручылар белән, яңа кешеләр белән танышу булды минем өчен. Менә миңа бик кызык, әлбәттә, һаман бик җылы хисләр белән искә алам Марат Мәүлүдович Гараевны. Ул вакытта Барс Медианың башлыгы иде ул. Ул мине чакырды. Без аның белән шушы 12 ел буена концертларны эшләдек. Анда драматургия бар иде ул концертта, драматургия, интрига бар иде. Бик зур бирелеш бар янда, нидер формалар табылган иде. Һәм миңа һәрвакыт Марат Мәүлүдовичның бик зәвыклы, бик акыллы, бик таләпчән кеше икәнлеген истә тотып, мин аңа язмышыма бик рәхмәтлемен. Ул шәхес белән бергә очрашып, бергә эшләгәнебезгә. Концертларга йөрисезме үзегез? Кая? Концертларга йөрисезме? Чакырганда йөрим. Беренче, икенче яктан менә татар филармониясе Кадим Нуруллин мине чакыра, кичәләр эшләргә, истәлек кичәләрен, кемнеңдер юбилейларын эшләргә, анда аралашырга туры килә. Кызык, ул үзенә бер төрле форма. Үзенә бер төрле форма, спектакль кую инде театрларда, ул үзенә икенче төрле форма. Анда инде шул ук эшләргә теләгең булса, эшләп була. Материал әйбәт булса, драматургия әйбәт булса, әйтик концерт эшләгәндә аны драматургияны үзең язасың, үзең оештырасың. Спектакль куйганда инде аны драматург. Әйдәгез театрга кире кайтыйк әйләнеп. Драматургия турында. Бүгенге театрда umuman драматургия кануннары буенча языламы әсәрләр? Сорыйм әле сездән шуны. Чөнки күп кенә хәзер бит инде яңа татар пьесасы, күп кенә бәйгеләр, күп кенә менә шундый драматурглар тарафыннан язылмаган әсәрләр шулай ук чыга. Сез ни диярсез? Кануннарга туры киләме? Андыйларны уйнарга ничегрәк сезгә? Моннан 150 ел элек Чеховның язган вакытларында режиссерлар
пьеса yok, драматургия начар, пьеса yok diye zарланганнар. Hemen ayda 150 yıl diyerlik haman biz zarlanabız piyesi yok deyip. Elbette mene problemi var, o problemi var. Çünkü dramaturgiya ol bugünkü gün күзгісі ол бүгінгі күнні көрсәтә, бүгінгі күнні біле тұрған, бүгінгі талапларға жауап бере тұрған кішілер әлбәтте азайып кетті. Мына біздің театр енді неше 20 жылдан артық, 22 ме 23 жыл ма үткәрә яңа татар пьесын, бик көп пьесалар болды, көп язучылар катнашты. Туфан абый китте. Daha kimlerdir zor yazışlar gitti. Mine hazır bik sizile yaşlar tarafından. Birinciden, nindigine sen işe tutunsan da ol işini öğrenirge değişsin, bilirge değişsin. Bilü şey yok. Dramaturgiyini bilü şey yok. Min yazışı bit, min bit. Mine yazam değiller onlar. Buna bit şiiriyet bir kanunları var. Prozanın özünün kanunları var. Dramaturgiyinin özünün kanunları var. Dramaturgiyini şiiriyet bilen prozаны әлі университетте оқығанда, филфакта оқығанда үйренелер. Dramaturgiyini үйренмейлер, һәм үйренергә теләмейлер. Менә карап торасың, бөтенләй аңламыйлар. Беренче яктан dramaturgiyini белмиләр, икенче яктан бүгенге көн таләпләрен белмиләр. Таләпләр түгел, бүгенге көн проблемаларын белмиләр. Язалар ничә ел элек безнең авылның председателе менә шундый иде, менә шундый кеше иде, менә шулай эшлидер дип. Башка вакытны язалар, яки нидер уйдырма кеше шанмаслык уйдырмалар язалар. Яшьләр яза хәзер. Кызыксынып язалар, нидер менә лабораторияларда алар өчен үткәрәләр. Күп пьесалар урын була, премиялар бирәбез. Кулга алып сөйләрлек, сәхнәдә куярлык пьесалар юк диярлек. Менә ул бик зур проблема. Ни өчен яза торган кешеләр драматургияны өйрәнмиләр? Нигә Илгиз Зайниевны бердән бер хәзер пьесаларны чыгара, әйбәт пьесалар, аның пьесалары басыла. Чөнки менә ул безнең институтта укыганда аларның дәресләре гел театрда иде. Ул гел менә мин карап тордым, 5 ел буена кайдыр идәндә утырып, коридорда, берәр пычмакта идәндә утырып, бөтен дөнья классик дөньяның, бөтен дөнья классик пьесаларын укып барды. Шериданны укыды, Шекспирны укыды, Лопе де Вегаларны, ул бөтен драматургияны әйбәт белә, ул аның структурасын өйрәнде. Менә шул структураны өйрәнгәч, бүгенге көн таләп проблемалар барбыр, син дә утыра, син аны беләсең, структурага утырта белә шуны. Шуңа күрә аның ниләре, ана сицатуй ничек бара? Билет табып булмый. Менә әйдәгез шул билет табып булмый дигәннән. Илдар абый, шул темага үзегез китердегез. Чынлап та, менә элекеге булган бит инде, элекеге чорда да нәкъ шулай булган, әйме? Чираттырып билет алганнар, әйме? Спектакльләргә барырга чираттырганнар. Хәзер дә шул хәл. Нинди бум бу? Аңлатыгыз әле. Театрга спектакльләргә генә бәйлеме бу? Артистларга гына бәйлеме бу? Китте шундый чир, Аллага шөкер дим мин. Әйе, театрга бер генә сеанс түгел, 2-шәр сеанс куялар спектакльләрне. Билгеле, артист та бит тимердән корылмаган, ул да бит тирҗан иясе. Ярый, без тамашачылар киләбез дә, карыйбыз да, кайтып китәбез. Артист бит ул рольне уйнап чыга. Икенче сеанска тагын роль туры килсә, аңа тагын бик авырга туры килә. Ничек, нинди бум бу? Аңлатыгыз әле шуны. Менә мен әйтеп булам, әлбәттә сыйфаттан килә. Спектакльләр сыйфатлы. Әйбәт спектакльләр, әйбәт актерлар уйный. Режиссерлар әйбәт спектакльләр куя. Пьеса бүгенге көн проблемаларга җавап бирә. Халык шуңа кызыксынып килә. Менә кемдер әйтә, аны бит хәзер халык яңа бинаның карарга килә. Нигә? Иске бинанда киләделәр, шулай тулы зал киләләр, карыйлар иде, яраталар. Ниндер таләп, теләк бар кешеләрдә, яшьләр бик күп. Бик күп яшьләр килә. Менә шунысы сөендерә, яшьләр иде. Бездәге хәзер бит проблема, яшьләрдә тел бетә дибез. Бар ул проблема. Ләкин нәрсәдер тарта, бар кан тартамы? Яшьләр театрга йөри, яратып йөри, кат карыйлар. Бу чыры белән бәйле түгелме икән? Юктыр, чыр белән. Кем аңлатып булмый. Менә бит Туфан Миңнуллин булганда нинди шәптеге драматургия, спектакльләрдә шулай ук
күптән кешір бит инде хәзер безнең өчен 20-30 еллык Марсело Салимҗанов куйган шыр. Әйе. 100 ел буе шыр бара икән, шул бер шыр, ул шыр гына түгел инде, бу инде театрның инде әйбәт дәрәҗәдә торуы. Безнең театр гына түгел бит, менә хәзер Тинчурин театры әнә ничек гөрләп китте яңа бер сәхнәдә. Яңа яшь режиссер танып булмый бит спектакльләрен. Шул ук хыял артыннан Топалык мой красный косын Кишиңгыз Айтматовның әле Казан егетләрен күрмәдем нәрсә икәнлеген. Төрле фикерләр бар, ләкин миңа кызык халык килә бит, карый бит. Кызыксыну бар көчле. Әйе. Әлмәт театры Әлмәт ничек театры, гөрләп бара. Кариев театры да Корея шулай. театрында халык йөри, менә барасың анда да аншлаг. Бик әйбәт шаукым, сүз дә юк. Әйбәт шаукымы нәрсәдән торганын аңлатып булмый. Ә бер яктан карасаң, чынлап та әйтергә кирәк, чөнки бүгенге көндә татар театрына әгәр дә халык агыла икән, беренчедән яшьләр килә икән, димәк алар телне өйрәнәләр, телне онытмыйлар, телне саклыйлар. Телне өйрәнеп бик өйрәнә алмыйлар шул менә училищега да киләләр, театральный училищега татар артистлары булырга киләләр. Русча сөйләшәләр. Русча сөйләшәләр нигә? Юк әле аңа хәтле проблема бар. Менә мин дача авылда Питрәч районында татар авылында, анда бите русча сөйләшәләр. Авылда да русча Авылда русча сөйләшәләр. балалар Казаннан киләләр. Алар бабайлары, әбиләре алар белән татарча сөйләшү урынга, алар авылда татарча өйрәнү урынга балалар әби бабаларын русча сөйләшергә өйрәтәләр. Менә бит хикмәт нәрсәдә. Мәктәптә элек татар мәктәпләре күп иде, алар укыталар әдәбиятны. Бит тел байлыгы каян килә, телне белү каян килә. Китап укудан, китаптан тел байлыгы үсә, ике сүз белән генә калмыйсың. Фикер сөйләшә. Фикер йөртү, җөмлә төзелеше. Хәзер яшьләрдә ул бик аксый. Менә еш кына әйтәләр, еш кына әйтәге менә хәзерге заманда дин безнең милләтебезне саклады. Килешә алмыйм, дин безнең милләтне сакламады. Дин башка җавап проблемаларга җавап бирә. Милләтне тел саклый. Милләттә телдә милләтнең коды ята. Анда тарих та, анда мәдәнияте дә, анда гырыф-гадәтләр дә, анда сәнгате дә милләтнең. Менә шулар саклаганда телдә. А театрда шул тел беренче урында тел, шул тел янына музыкасы да килә, аның тарихы да, гырыф-гадәтләре дә театрда. Менә күрәсең халыкка, менә шушы әйбер якын, шушыга сусаган яшьләр шуны күрергә телиләр. Аларның гаебе түгел инде хәзер менә бу планшетлар, телефоннар булганга бөтен нәрсә русча. Ә татарча начар белгән артист татар театрында эшли аламы Илдар абый? Эшлиләр шул. Рольне ятлап тел байлыгы булмаса, ул артист, ул чын татар артисты була алмый. Менә сезнең белән рәхәтләнеп татарча сөйләшеп утырабыз. Нинди генә теманы алсак та, без сезнең белән хәзер любой темага, теләсә нинди темага сөйләшәбез. Хәтта минем дә паразит русча сүзләр керә. Төрле темага сөйләшә алабыз. Ә менә яшьрәк әйтегәйме, менә тел байлыгы, фикер сөреше шикле булган, тар булган яшьрәк артист килсә, мин дә аның янында шулай ук менә бер яссылыкта утырачакмын. Юк, ул татарча аның тел байлыгы юк, ләкин ул бит Илгиз Зайниев язган, Туфан Миңнуллин язган текстны өйрәнеп сөйли бит. Тегеләрнең авторның текстын сөйли бит ул. Ул башка менә тормышта интервью биргәндә акмак итәргә булса, теге сүз әйтә алмый татарча. Алар гаепле түгел, аның чыра шунда инде. Менә монда чыр инде шулай әлбәттә. Чыр гаепле. Ләкин менә журналистлар еш бәйләнәләр. Сез менә театрда үзегез әле русча сөйләшәсез. Русча сөйләшеп була кирәк анда, чөнки безнең профессиональ лексика ул рус телендә бара. Шулай Илдар абый. Аны тәрҗемәсе кирәкми дә безгә бик еш рус режиссерлары килепшиләр. Без аларга татарчадан тәрҗемә итеп утырыйк менә. Рус лексик, профессиональный лексика. Терминология. Сөйләшергә мәҗбүрбез. Чөнки аңлап булмый. Действие дибез. Гамәл. Театрда действие башка бер ул. Бездә хәрәкәт түгел, хәрәкәт кул күтәрү. Ә менә бер нәрсә эшләмичә, действуй. Бер нәрсә эшләмичә. Кулыңда күтәрмә, селкенмә дә, но действуй. Я действую. Внутреннее действие бар. Менә ул, менә шундый үзенчәлекле сүзләр алар, кубалар. Ул
профессиональный лексикон. Алар без аның белән сөйләшергә тиешбез. Аннан Ләкин башка булмый вакытта сездә менә юк, әйе. тормышта инде мин бит үзем дә теге училищега кергәндә татарча белмидер. Шуңа әйтмәкче идем, менә шуңа бурайдым сүзне. Сез бит белмәгәнсез. Мин электем, анда Камал Трилар, Уразиковлар бар иде. Без сәхнә теленнән безне Шамуков, Абдулла Шамуков укытты, Асия Хайруллин, Старый гвардия, алар Вәкил Закиров бар, яшь артист бар иде. Алар татар теленең ничек әйтим, агын белеп, матур итеп татарча сөйләшәләр. Без бит хәзер күбебез татарча сөйләшәбез, ләкин безнең агында рус агы ята. Илдар абый, алайса нишләпсең? Менә сез хәзер әйтәсез, әйме, Старый гвардия бар иде дип әйтәсез, әйме? Хәзерге чырлар өчен хәзер Старый гвардия юкмыни соң? Бар. Нигә соң өйрәтмиләр? 4 кеше, 5 кеше. Нигә бетте соң алар? 5 кеше. Алар бит бар иде. Мин Илдус Ахмаджанов, Асхат Хисматов, Рузия Матыгулна, Фирая Акберова, Алсугайнуллина, Зөлфира Зарипова. Нәрсә кымачаулый менә шушы гвардияга, менә бу хәзерге яшьләргә өйрәтер өчен нәрсә кымачаулый? Түгел, сине без әйтәсең, ишетүче юк. Менә Ишетергә Төп проблема да шул бит, Илдар абый. Җайл. Но бит инде бездә теге робот түгел, ни кебек нәрсәле, старый шорт кебек артларыннан йөреп татарча сөйләш дип сөйләш дигән сәне сөйләшмиләр әле. Бер әйтеп карыйсың, ике әйтеп карыйсың. Кемдер оялып башыя кала, икенчесе кемдер демонстративно артыңнан русча сөйләшеп кала, ансы да бар. Монсы инде хөрмәт күрсәтмәү дигәнне аңлата. Хөрмәт күрсәтеп, Илдар абый, бик күп язалар безгә тыңлаучыларыбыз хөрмәт күрсәтеп. Укыйм әле, чөнки бик күп хәбәрләр килгән. Хәйрле кич Айгөл. Илдар абый Хайруллин ник профессор түгел икән, бик зур талант иясе бит дигән. Менә Беләсезме, миңа калса ниндидер теге дәрәҗәләр, медальләр кирәк түгел. Монда халыкның тануы, халыкның сине шулай күрергә теләве мөһимрәк. Садайбет инде рәхәт булды. Юк, профессор ул бит тегене институт культурада укытырга, институтта укытырга кирәк. Мин анда 9 ел укыттым да киттем, канагат булмыйча. Миңа якынрак менә бу училище, театр училищесы. Аермасын әйтәм. Институтка күбрәк керәләр яшьләр югары белем дипломын алыр өчен. Әйе. Училищега киләләр 16-15 яшьлек балалар фанатичны артист булырга телиләр. Аларны эшләттереп була, аларны кызыксындырып була. Алар бирелеп эшлиләр. Әтегендә бездә бит керү авыр түгел. Шигырь укырга нәрсә анда. Ниндер теге сопроматлар белергә кирәкми. Институтта кереп утыргач аларны эшләттерү бик авыр. Икеле куя башласаң, бөтен кафедра җигрәп килә, синең нишлисең, безнең показательләрне бозасың, безгә бит премия булмый аның өчен, алай куйма, әйдә эшлене хит куй инде дип. Менә шундай әйберләр белән канагат булмадым да мин 9 елдан соң институттан киттем. Рәис Куямыч вакытында, Рәис Хәмш Биләев иде ректор вакытта. Училищеда менә була. Монда файдалы һәм нәтиҗәле дә. Монда килгәч театр училищеның дипломы бит беркемгә кирәкми. Театрга гына кирәк. Менә бу белем алган өчен, алган дип әйтер өчен генә. Бөтенсе менә шуны алгач театрга киләләр. Шуның белән горурлана. Мин дә ничә ел хәзер аларны өйрәтәм. Училищены бетердегез, 3нче курста әйтә башлыйм. Әзерләнегез институтка заочно керергә. Барыбер югары белем турында аттестат кирәк. Училищены бетерәләр, театрга керәләр, заочныйга керәләр, заочныйда яраталар институтта, чөнки монда профессиональ уже актерлар, алар белән бик мавыгып утырасы юк, нәрсәдер заочный бит инде. Алар әзер инде. Ике атнага киләләр дә, булар аларга нәрсәдер белем биреп булмый ике атнада. Булар әзер, булар беләләр, булар белән кызгарак эшләү. 4 ел узада китә, 5 ел манда узада китә, аларның белем турында, югары белем турында диплом була. Хәзерге заман югары белем дипломына бәйләнгән, әйтик менә Әлмәт театрында бар иде Камил Валеев. Ул 60-нчы еллары, 65-нче елны Әлмәт театры каршында студия бар иде. Шунда 2 еллык студия бетергәндә гомер буе эшләде ул. Главный режиссер вазифасында үткә эшләде, рольләр уйнады, театрның гомер буе стреп алып барды. Заманалар бысылды, менә бу дипломга бәйләнгәч, институт культураны бетергән кыз килә.
Камил Валеевтан, халық артисттан зарплатасы зуррак. Чөнки моның аттестат бар, теге югары белем турында аттестат бар. Камил Валеевтан аттестаты юк, зарплата тегенең зуррак. Менә нишлисең? Менә парадокс, андай бирләр дә бар. Чираттагы бер соравыбыз тагын. Хәерле кич Айгөл һәм кунагыгыз. Илдар абый, сезне Казанның яңа бистәсе белән нәрсә бәйли? О, Рәхмәт. яңа бистә. Беренчедән яңа бистә зиратында ул вакытта теге элек иске капкасыннан килгәндә, капка төбендә да минем әбиләрем, бабайларым, әтиләрем, әниләрем күмелгән анда, апаларым күмелгән анда, шул бәйлидер. Шуннан соң мәктәптә театральный училищеда укыганда анда минем дустым яшидер, Фәрит Мәмәшев, гел аларга студент кеше бит гел ач була, ашарга гел аларга барадыр Фәриткә. Андагы яңа бистә татарларның үзләре бер сәнгать ул, үзенә күрә бер дөнья ул. Анда барып татарча сөйләшеп, аларның хәтта акча исемнәре дә бүтән иде. Алар бөтенесен индер тормышка яраклы шундый булган кешеләр. Авыл кеше дә түгел, ләкин шәһәр кеше дә түгел, үзенә бер кызык дөнья иде. Шуңа күрә 4 ел буе аннан соң Фәрит Мәмәш, аны күп кеше белә анда, Фәрит Мәмәшне яңа бистә хәзер таралды инде. Ул элеккеге яңа бистә таралды, ләкин ул үзенә бик сагындыра торган матур бер дөнья иде. Шуңа күрә мин аны бик яратам. Рәхмәт Илдар абый җавабыгыз өчен. Тагын бер хәбәр. Әссәламу алейкум, яраткан тапшырыбызның алыштыргысыз алып баручысы Айгөл Хәйруллинага һәм кунагыбыз Камал театрының популяр артисты Илдар Хәйруллинга. Бу аякларыннан кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Бүген Айгөлебез студиягә кемне чакырыр икән дип уйланып йөри идем. Социаль челтәрдән Илдар Хәйруллин булачак дигән юлларны укыгач шатланып куйдым. Чөнки ул минем генә түгел, күпләрнең яраткан артисты да. Мин Илдар кордашны 1970 елдан бирле беләм. Алар шул елны легендар режиссер Марсель Селимҗанов курсын тәмамлап Камал театры труппасына кушылганнар иде. Алар арасында Фирдәүс Хәйруллина, Фәридә һәм Айдар Хафизовлар бар иде. Мин аларның тәүге рольләрен дә хәтерлим әле. Башкорт драматургы Нәҗип Әсәнбаевның Канат җәйгәндә драмасында яшь актер Илдар Хәйруллин яшь үсмер Мусаны уйнады. Шуннан бирле ярты гасырдан артык гомер узган да киткән. Илдарның башкарган образларын саны китсәң, алар 100дән артык булыр иде. Мин аларның күбесен карау бәхетенә ирештем. Төрле характердагы капма каршы рольләр. Ә менә грузин язучысы Надар Думбадзының Борчылма әнием драмасы турында айрым тукталып үтәсем килә. Ул вакытларда Рәсәйнең күп кенә театрларының репертуарын шушы спектакль бизи иде. Илдар Хәйруллин әлеге спектакльдә төп рольне, ялгышмасам, Таймурас ролен башкарды. Айрыша шул роль белән зур уңышларга иреште. Бу турда Мәскәүнең абруйлы театр белгечләре Илдарның иң яхшы Таймурас ролен башкаручы дип матбугат битләренә дә язып чыктылар. Илдар Хәйруллин киң диапазонлы талантлы актер. Ул педагог та, театр училищесында бик күп шәкертләрне тәрбияләде. Шулай ук режиссер да Илдар Хәйруллинның тормыш юлы һәм иҗаты турында кандидатлык диссертациясе язып булыр иде. Кем белә, бәлкем киләчәктә сәнгать белгечләре, театр тәнкыйтьчеләре бу эшкә алыныр. Чөнки халкыбызның бөек актеры Илдар Хәйруллин моңа лаек. Аның исеме күптән татар театры тарихында алтын хәрефләр белән язылган олуг шәхес. Без театр сөючеләр яраткан артистыбыз Илдар Хәйруллинны гастрольләр белән Буа шәһәрендә көтеп калабыз. Исәнлек, иҗади уңышлар, сәхнәләрдә Алсу Гайнуллина һәм Искәндәр Хәйруллин белән бергә матур образлар башкарырга Раббыбыз насыйп итсә иде. Әмин. Ихтирам белән театр сәнгатен яратучы Дамир абыегыз. Буа. Менә белә, аңладым кем. Дамир абый. Сәлам сезгә, Дамир. Ул һәр чакта да менә шундый илтифат күрсәтеп, безнең һәр килгән шәхесебезгә шундый матур үзенең фикерләрен, бәяләрен белеп яза. Ул һәрбер сәнгатьне бик ярата. Чынлап та бүгенге көндә сәнгатьне белеп яратып кына түгел, аны белеп яратучылар күбрәк булсын иде. Мин бары тик менә миңа ошый, мин яратам дип кенә түгел, тарихын белеп, шул ук вакытта аның геройларын белеп, әйме? Андыйлар хәзер юк шул, менә без барабыз да, карыйбыз да, кайтабыз. Менә мәсәлән, соңгы премьераларның берсе Гашик Кәрип. Миңа барырга туры килде һәм бар иде күп кенә шәхесләр, журналистлар арасында, медиа белгечләр, медиа шәхесләр, һәм аңламадым дип чыгучыларны күрдем мин. Әгәр дә син театрга барасың икән,
син әзерлекле барырга тиеш иң беренче чиратта. Билгеле, мин укыган кеше буларак мин аны аңлыйм. Ләкин менә шушындый тапшырулар аша да тамашачыларга аңлатасы килә. Әгәр дә син теге исә бу спектакльгә барасың икән, син аның режиссеры кем икән? Әлеге әсәр кайчан язылган? Һәм инде әлеге әсәрне кайда тагын куйганнар, кемнәр уйный? Актерларны гына карап түгел, нәкъ менә шушы әсәрнең тарихын да белеп бару мөһим. Илдар абый, әйтегез әле, мөмкин булса, Гашык Карипне карап чыкканнан соң шундый сүзләр ишетергә туры килдеме сезгә дә? Юкмы? Бәлки мин генә ишеткәнмендер. Укымыйча баручылар булгандыр бәлки. Театрга килгәндә нинди булырга кирәклеген син менә дөрес әйттең. Искитмәле, тирән итеп, аңлатып әйттең. Театрга киләсең икән, сюжет кына карарга түгел. Театрны белеп, сәнгатьне белеп, сәнгатьне аңлап, син аңламыйсың икән, бәлки син ул дәрәҗәгә үсеп җитмәгәнсеңдер, бәлки сәнгатьне аңлап бетермисеңдер, бәлки аның өчен интеллектуаль бераз гына тәҗрибә кирәк, интеллектуаль үсеш кирәк бит аның өчен. Бу спектакль безнең өчен бик кызык булды, әлбәттә. Режиссер шуны әйткәч, текст булмый, пластика, хореография, пантомима белән генә эшләнә дигәч, без үзебездә бик аптыраган идек. Ләкин бу кеше Сергей Юрьевич Землянский, ул Мәскәүдә театр сатирының баш хореографы, костюмнарны Вахтангов, Мәскәүдәге Вахтангов театрының баш рәссамы, фамилиясын оныттым, Максим әлләкем, менә шундый зур кешеләр килеп эшли башладылар. Һәм беренче репетициядән үк алар безне җәлеп иттеләр. Кызыксындырдылар. Әйтәм бит, теге сәнгать, творчество, путь поиска диләр. Менә төрле формалар булырга тиеш. Һәм без монда бер заман яңа форма күрәбез. Репетиция башланыр алдан 2 сәгать безнең тренировка иде. Растяжка, шпагат, чабу, физкультура белән шөгыльләнәбез. Тәнне өйрәтәбез, тәнне җиңеләйтәбез, тәнне яраклаштырабыз шушы әйбергә. Шуннан соң 2 сәгатьтән соң 15 минут тәнәфес буладыр иде. Эшли башлыйдык, менә спектакльне куядыр иде. Нәрсә бу әйбер? Монда текст юк. Монда пантомима аша, жест, хәрәкәт аша, кул, аяк, караш белән сюжетны бирәбез. Сюжетны бирәбез. Без бит өйрәнгән сүз белән. Әйе. Сүз белән җиңел. Мин әйтеп җибәрдем дә, монда сүз булмагач, минем актерның эчке дөньясы туларга тиеш һәм аңлатыр өчен менә шушы энергетика минем һәрбер хәрәкәтемә, һәрбер жестыма керә, һәрбер карашыма керә башлый. Ул энергетика бирелә күчә зрительгә. Тамашачы шуны күрә. Менә мин ул сүзне, сез әйткән сүзне тик аңлап бетермәдем. Беренче көн шул артистлар карады, журналистлар карады. Менә алардан гына берничәсеннән ишеттем. Гади халык карый башлады. Таптан утыралар. Мин тикшереп карыйм, теге бик тәвәккәл кеше, нитәм, кайялы, эзлимәле, юк. Юк, аңламаган кеше юк. Битараф калган кеше юк. Финалда бит без менә чыгабыз баш ияргә, бөтенләй якыннан бит круг әйләнә, сәхнә әйләнә, без бөтен кешеләрне күрәбез. Бөтен кешенең күзләреннән күренә, бөтен кешенең күзләре ялтырый. Аңлатып булмый аны. Бөтенесендә эмоциональный воздействие булган. Сәнгатьнең төп максаты эмоциональный воздействие на зрителя. Бөтен кеше дип чыга. Бәлки нәрсәдер аңлап бетермәгәндер. Менә мин көн сайын йөрим Планета Фитнес төнне белән, кич белән, оннан соң көн сайын бассейнда. Анда урыслар бар. Ике гаилә белән мин. 2 гаилә, алар миңа урыслар, олы яшьтәге дип инде 55-56 яшьтә ирле хатынны 20-21 яшьлек ике кызлары бар, алар киләләр, һәрбер премьераны карыйлар, һәм тагы бер анда таныштык инде, дусларым дип инде, тагы бер гаилә, ирле хатыннар, алар бөтен премьераны карыйлар. Моннан да шәбрәк спектакль күргәнебез юк, шул кадәр эстетик ләззәт алдык ди. Монда костюм да матур, пластика матур, хореография матур, утлар белән дә матур, һәм музыка монда бит теге без өйрәнгән теге әпипә музыкасы, Галиябан музыкасы түгел. Монда без былай тормышта яратмый торган музыка яңгырый, ләкин ул музыкада кабул ителә. Һәм
бик шикләнеп кенә шул уйный башлаганык, хәзер ләззәт ала башладык. Ләззәт нәрсәдән? Халыкның безгә кире килгән энергетикасы Энергетика. сизелә. Бик кызык Анысы шәрик залының да үзенең бер гаҗәп атмосферасы бар, бер әйме? оригинальлыгы бар. Мен аңа бик кибән киткән идем. Әнә Илгиз Зәйниев куйды Сөяркәне, Туфан Миңнеханның пьесасы буенча Сөяркә спектаклен куйды. Без өйләнгән бит теге зур сәхнәгә. Зур сәхнә тегендә уйныйлар, без залда утырабыз. Монда түгәрәк. Ничек булай инде? Тапкан җаен, тапкан җаен уйнадылар артистлар, искитмәл уйнадылар. Һәм мин яраткан, үзем яраткан спектакль, үзем яратып уйнаган спектакль иде. Ben китеп карап утырдым бу спектакльгә. Мин бик ни критичный кеше, мин әйтәм хәзер спектакль башында әйтәм, спектакльне беләм, яхшы беләм. Хәзер спектакль беткәч, бөтен замечанияларны әйтәм дигән идем. Менә валлаһи бер генә сүземдә булмады. Бер генә сүземдә булмады. Куелган да шәп, артистлар да шәп уйныйлар. Сез спектакль караганда гади тамашачы булып карыйсызмы? Юк, булмый. Әллә инде режиссер? Булмый, гади. Юк, алай булмый. Барыбер профессионал күзлектән карыйсың. Барыбер профессионал күзлектән, чөнки таганың нәрсәсе бар менә профессионал күзлек. Кемдер кибән китә ул. Әйбәт булды инде. Профессионал күзлектән карыйсың, җитмәсә әле укыткач, спектакльләр куйгач, менә бу әйбер. Камил әйбәт уйныйлар. Мактауны бик мактамыйм, чөнки камиллекнең шиге юк. Ничек әйбәтләр уйнасаң да, әле анда тагы кала урын. Камил иң беренче җитешмәгән якларында, кытык якларын алып ташларга киңәш итәм. Монда минем булмады. Башка әйберләрдә шул күңелдә кала, менә моны эшләсәләр, менә булайрак эшләсәләр, монда булмады. Монда әйбәт. Илдар абый, театр шундый сихри дөнья, ул дөнья турында бер сәгать эчендә генә сөйләп тә, гомумән, сезнең кебек шәхес белән бер сәгать кенә дә түгел, көннәр, атналар буе сөйләшеп утырырга була. Әйе шул. Мин башладым гына әле. Кызып кына киттем. Чынлап та меңнәрнең күңелләрен дәвалый, хыялларын шуңа ашыра, матурлык, өмет бүләк итә торган шундый матур дөнья ул театр. Якынлашып килүче халыкара театр көне белән дә котлабыз, чөнки бу атнада тантана, матур чара булачак, бу театр әһелләрен театрын бик матур чара. Сәхнә осталарын, театрның барлык хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәм белән ихлас күңелдән котлап, ныклы сәламәтлек телибез сезгә, һәр барчагызга да. Иҗат тынгысызлыгы булсын. Менә шул булганда рәхәт яшәве һәм алга китеш була, һәм сезгә рәхмәтле тамашачылар телибез. Рәхмәт сезгә. Илдар абый, сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәт күрсәтеп, безнең студиябызга килгәнегез өчен бик шат булдык, мәмнүн булдык һәр барчабызда. Таңлаучыларыбыздан күрдегез, ишеттегез, нинди матур хәбәрләр килде. Шәхсән мин теге үземчә әйтим инде, күңелем мәтәлчек атынды. Чынлап та, Илдар абый, бик рәхәт булды. Рәхмәт сезгә шул кадәр саулы, мәгънәле фикерләрегез өчен. Һәм үзегезнең әйткән фикерләрегез өчен, теләкләрегез өчен. Миңа калса бүгенге тапшыру мәгълүмати генә түгел, шул кадәр теге тәрбияви дә булгандыр дип, шундый итеп эшлисе килде. Рәхмәт сезгә бик зур. Остазым дип язып куйдым бүген социаль челтәргә дә. Менә күпләр сезгә шундый рәхмәт сүзләре әйтеп яшәсеннәр иде, һәр чакта да рәхмәтле булсыннар иде. Инде сез дә үзегезнең теләкләрегезне тыңлаучыларыбызга әйтә аласыз, рәхим итегез. Барысына да бик зур рәхмәт тыңлаганыгыз өчен, менә сораулар биргәнегез өчен, шундый матур сүзләр язганыгыз өчен. Әлбәттә, исәнлек, саулык барызга да. Исәнлек, саулык, шатлык, сөенеч, бәхет, уңышлар һәм барыбыз да театрны яратыйк, театрда очрашыйк. Безнең яңа әсәрләребезне карап, рәхәт алыгыз, күңелегезне ачыгыз, уйлар уйлагыз, яңа фикерләр тусын, тормышта дөрес яшим, нигә тегеләр, нигә булар шулай эшләде икән дигән. Театр бит ул күңел ачу гына түгел, театр ул тәрбияләми дә, театр кешеләрне уйландырырга тиеш. Менә театрда очрашып, бер-беребезгә шундый шатлы минутлар бүләк иткән өчен барызга да, сезнең барызга да рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Һәр вакыттагыча сәхнәдә тапшыруын мин Айгөл Хәйруллина алып бардым. Киләсе атна дүшәмбе кичендә кабат очрашырбыз. Исәнлектә, иминлектә һәр барчабызга да очрашулар насыйп булсын. Сәхнәдәш, сәхнәдәш.